Саламатсыз, эфирда Татарстанның күнге көнчыгыш хәбәрләре, студияда Резида Шамсуллина. Бүгенге программада диспансерлаштыру авыруларны кисәтә. Беренче ярты еллыкта Әлмәттә тикшерү программасы вакытында табиблар 12 яман шиш очрагын ачыклаган. Һәр гамәлдә күңел җылысы, зәйлеләрнең уртак тырышлыгы белән чираттагы гуманитар йөк партиясе җыелды. Төзелеш материаллары, буржуйкалар, автомобильләр – бу хәрбиләр өчен әзерләнгән әйберләрнең бер өлеше генә. Кубоклар, медальләр һәм акчалата Гран-при Габдрахман авылында бильярд буенча турнир узды. Беренче ярты еллыкта Әлмәттә диспансерлаштыру вакытында табиблар 12 яман шиш очрагын ачыклаган. Халык өчен сәламәтлекне тикшерү программасы 2013 елдан бирле эшли. Һәм бу вакыт эчендә заманча җиһазлар һәм тикшерүләр нәтиҗәсендә җитди авыруларны кисәтеп булды. Диспансерлаштыру анкета тутырудан башлана, пациент 27 сорауга җавап бирә. Алар табибка аның сәламәтлеге турышын бәяләргә ярдәм итәчәк. Мәгълүматларны базага керткәннән соң тикшерүләр профилактика кабинетында башлана. Беренче чиратта буй, авырлык һәм артериаль басымны үлчәү, шулай ук канның кислород белән туенуын тикшерү. Тикшерүләр исемлеге генә түгел, аларның яшьлыгы да туу елына бәйле. 18 яшьтән алып 39 яшькә кадәр 3 елга бер тапкыр, 40-тан соң ел сайын тикшерүләр узарга кирәк. Бу яшьтәге хатын-кызларга маммография үтәргә һәм онкоцитологиягә анализлар тапшырырга кирәк. 45 яшьтән соң ир-атлар простата специфик антигенны ачыклауга тикшерү узалар. Бу чаралар яман шишне иртәрәк ачыкларга ярдәм итә. Второй этап диспансеризации – это уже врачебная. Диспансерлаштыруның икенче этабы ул инде табиблар этабы, ягъни кеше анализлар тапшырып барлык кабинетларны узганнан соң картасын участокка тапшыра. Табиб анализлар нәтиҗәләре буенча өстәмә тикшерүләр билгели. Узган ел диспансерлаштыру яман шишләрнең иртә стадияларда 36 очрагын ачыкларга ярдәм итте. 2024 елның беренче ярты еллыгында 12 очрак ачыкланды. Диспансерлаштыру узу өчен беркетелгән сырхауханага мөрәҗәгать итәргә кирәк. Сәламәтлекне тикшерү программасы инде 11 ел гамәлдә. Кичә гомум шәһәр планеркасы 1 минут тынлык белән башланып китте. Катнашучылар отставкадагы эчке хезмәт полковнигы Мөнир Төхвәтуллинны искә алдылар. Ул 26 октябрьдә вафат булды. Мөнир Әхтәмҗан улы 7 ел Әлмәттә янгынга каршы федераль хезмәтенең 11-нче отрядын җитәкли. Ул 30 ел гомерен янгын сөндерү сагына багышлаган. Шул вакыт эчендә берничә буын янгын сөндерүчеләрен тәрбияләгән. Мөнир Төхвәтуллинны 28 октябрьдә Яңа Кәшер авылында соңгы юлга озаттылар. Әлмәт районында безнең ишек алды программасының 5 ел гамәлдә булган дәверендә 300 ишек алды яңартылды. Район башлыгы матбугат хезмәте хәбәр иткәнчә, быел реконструкция 36 иҗтимагый территориядә узды. Проектларда парковкалар, яшел зоналар, балалар майданчыклары һәм тротуарлар арасындагы баланска аерым игътибар бирелде. 2025 елда төзекләндерү өчен шәһәрдә һәм районда 10 ишек алды билгеләнгән инде. Аларны иҗтимагый тавыш бирүдә сайладылар. Халык белән очрашуларның беренче этабы инде үтте. Калган ишек аллары исемлеге киләсе ел башына билгеле булачак. Әлмәт волонтерлык оешмалары хәрбиләргә ярдәм итүләрен дәвам итәләр. Алар саклагыч шелтәрләре, костюмнар, окоп шәмнәре, коры ашлар һәм башка бик күп әйберләр ясыйлар. Битараф булмаган кешеләр волонтерлар штабларына азык-төлек, дарулар, шәхси гигиена чаралары китерә. Аларның берсе элеккеге яшүсмерләр клубы бинасында урнашкан. Бу штаб инде 3-нче ел эшли һәм эш тизрәк барсын өчен хатын-кызлар аны конвейер форматында оештырганнар. Һәр кайсы үз участогы өчен җавап бирә. Волонтерларның иганәчеләре битараф булмаган шәһәр халкы. Это мы покупаем на людские деньги. Без моны кешеләр акчасына сатып алабыз, иганә җыю ачабыз, үзебезнең әниләр, туганнарыбыз, якыннарыбыз, танышларыбыз булыша. Еш кына социаль читәләрдә ярдәм сорыйбыз. Соңгы җыелган акчаны нәрсәгә юнәлтергә икәнен билгелибез. Ирина Иксанова шул исәптән тукымаларны сатып алу өчен дә җаваплы. Хатын-кыз 2 төсле материал алырга тырыша. Волонтерлар мондый шелтәрләрне яхшырак саклый диләр. Бер бобина 3000 сум тора. Транспорт компаниясе тарафыннан китерү шулай ук түләүле. Күбрәк сатып алган очракта ул арзанрак, шуңа күрә төрле шәһәрләрдән волонтерлар берләшә.
Шулай ук окоп шәмнәре өчен парафин да сатып алалар. Волонтерлар төркеме элеккеге яшүсмерләр клубы бинасына җыела. Штаб Анастасия Митяева инициативасы белән барлыкка килде. Хатын-кыз ире белән хәрби хәрәкәтләр башланганнан бирле гуманитар ярдәм җыю белән шөгыльләнгән. Анастасияның ире тәҗрибәле хәрби, 2022 елның көзендә ул махсус хәрби операция зонасына эләккән. Немножко страх был. Страх, потому что он уже... Біраз курку бар иде, чөнки ул инде Чечняны узды. Әмма ышаныч һәм өмет бер кайчанда китми. Мин ышанам, ул исән-сау өйгә кайтачак, чөнки ул безгә вәгъдә итте. Анастасия Митяева якыннары хәзер хәрби хәрәкәтләр зонасында булганнарның хатыннарын һәм аналарын берләштерде. Алсу Әхмәтованың улы 2 ел элек хәрби хезмәткә алынган. Ул курыкмыйча, уйлап та тормыйча киткән. Хатын-кыз улының һәр вакыт ярдәмчел булуын билгеләп үтә. Я горда за сына. Мин улым белән горурланам, беренче чиратта ул мине, гаиләбезне һәм ватаныбызны саклый. Хатыннар һәм аналар берләшмәсе һәр 2-3 ай сайын гуманитар йөк җибәрә. Әлмәтләр азык-төлек, гигиена кирәк-яраклары, дарулар китерәләр. Булар барысы да хәрби хәрәкәтләр зонасына китә. Волонтерларга хәзер үк ярдәм итәргә мөмкин. Моның өчен экранда күрсәтелгән QR-код аша күчәргә кирәк. Зәйлеләрнең уртак тырышлыгы белән чираттагы гуманитар йөк партиясы җыелды. Төзелеш материаллары, буржуйкалар, автомобильләр. Бу хәрбиләр өчен әзерләнгән әйберләрнең бер өлеше генә. Давай. Не спим. Мальчики. Веселее работаем. Барлык кирәкле әйберләрне 2 фурага төяделәр. Гади халык, волонтерлар, шәһәр предприятиеләре һәм оешмалары көче белән хәрбиләр сораган кирәк-яраклар җыелды. Хәзерге вакытта кешелеклелек һәм үзара ярдәмләшү төшенчәләре беренче планга чыга. Төрле яшьтәге һәм төрле һөнәр ияләре уртак эшкә үз өлешләрен кертү өчен берләшәләр. Әлмәтләр волонтер була яки ярдәм сорап добро.ру сайтында теркәлеп мөрәҗәгать итә алалар. Бүгенге көндә Әлмәттә 8 меңгә якын волонтер теркәлгән. Безнең район сынау проектына керде, шуңа күрә иреклеләрнең барлык штаблары да бу цифрлы платформадан файдаланачак. Моңа кадәр игелекле Әлмәт штабы язма, телефон һәм шәхси мөрәҗәгатләр буенча эшләгән. Хәзер исә волонтерлар сайттан ярдәм эзләү һәм тәкъдим итү ресурслар белән алмашу, волонтерларны җәлеп итү өчен файдалана ала. Моннан тыш портал башка бонуслар да бирә. Шәхесләр кызыксынулар буенча сайлап алу бара. Барыгызны да цифрлы заманча форматта теркәлергә һәм катнашырга чакырам. Кубоклар, медальләр һәм акчалата Гран-при Габдрахман авылында бильярд буенча турнир узды. Спорт комплексында беренче бильярд өстәле 2 ел элек барлыкка килгән, 2024 елда тагын берсе. Уенчылар күбәйде һәм оештыручылар турнирлар үткәрергә карар кылалар. Наил Курамшин бильярдны мәктәп елларыннан ук уйный. Тәҗрибәле уенчы билгеләп үткәнчә, шарга сукканда траекторияны дөрес исәпләргә кирәк һәм үз шарыңны кертә алмасаң да көндәшеңә киртә булдырырга. В этой игре нам нравится, что пришли. Бу уенда безгә нәрсә сушый, без бит авыл, барысы да бер-берсен белә. Кемдер кайчандыр бергә эшләгән, дус булган. Гомумән мондый уен уртак танышларыбызны искә төшерергә мөмкинлек бирә. Спорт белән шөгыльләнү генә түгел, җирле пенсионерларның җыелып аралашу мөмкинлеге дә моннан 2 ел элек барлыкка килгән. Ул вакытта биредә беренче бильярд өстәле пәйда була, 2024 елда икенчесе. Аның белән бергә клубта бушлай уйнау өчен спорт сөючеләргә команда җыярга кирәк. Шуңа бәйле килүчеләр саны да артты һәм оештыручылар турнирлар үткәрергә карар кылды. Рус пирамидасында 8 кертелгән шарга кадәр уйныйлар. Хәвәскәрләр турниры булу сәбәпле кагыйдәләргә дә үзгәрешләр керттеләр. Бер партияга 20 минут бирелә. Шул вакыт эчендә күбрәк шарлар керткән кеше җиңүче була. Иң яхшы уенчылар лаеклы кубоклар һәм медальләр алды, ә җиңүче акчалата гран-прига ия булды. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар, хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.